Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Хәзер без Мәскәүнең иң бөек нукталары булып саналган, әлеге шәһәрнең бүгенгә заманча бер символ табылып торган Мәскәү Сити үзәгендә, Москва Сити комплексында. Тапшырыбызның герое да милләттәшебез, үз тормышында туры һәм күчермә мәгънәдә дә шундый бөек үрләрне яулаган шәхес. Бүгенге көндә җитди эшләр белән шөгыльләнүче уңышлы һәм уңган эшмәкәр ул. Һәм аның биредәге бөекләрдә үз офислары да бар. Тапшыру героена беренче сорау мугады иде. Бу бөекләрне, бөек үрләрне яулау өчен ниләр эшләргә кирәк? Эшләргә, көнне-төн эшләргә, тагын эшләргә. Әнә шулай уңышның формуласы җиңел. Сире юк, тырышлык һәм көч тир түгеп, бар булган акыл белемеңне эшкә җигеп, тәвәккәллек күрсәтеп эш итү. Әнде эшләреңне гүзәллеккә карап, сыклана башкар дисәң, безнең кебек бөекләрдә урнашкан офисларыңны булдыру да җитә диде бүгенге тапшыруның булдык герой. Мин әңгәмәне алдан әзерләнгән матур сорау ярдәмендә дәвам итәргә теләдем. Хәмит әфәнде, сезнең язмыш юллары үзегездәй бөек үрләрне яулаган Татарстан белән дә бәйле бит. Ялгышмасам. Татарстанда бер бик матур авылда үстем, балык бисәсе ди. Школны бетердем анда. Балык бисәсендә 10 ел укыдым. 76 елда бетердем. Балык бистәсе бүгенге көндә Татарстанда урнашкан, матур табигаты һәм күркәм кешеләре белән дан тоткан район үзәкләренең берсе. Нәкъ менә балык бистәсе безгә бүгенге Татарстанның уңышлы һәм булдыклы җитәкчесен бүләк иткән җирлектә. Татар дөньясының матур гына бер үзәне ул, кыскасы. Әңгәмәне тапшырыбыз герой өчен күп санлы җылы истәлек хатирәләр саклаучы шул җирлек балык бистәсенә кагылышлы сораулар белән дәвам итәргә булды. Тәвәккәл, тапкыр һәм булдыклы герой каршы килмәде. Ничек уйлыйсыз? Балык бистәсенең исеме балык күп булганлыктан кушылган, бирелгәнме әлеге җирлеккә дигән көтелмәгән безнең сорауга ул уйламыйм. Точно төгәл беләм Альберт Дус дип башлады үз җавабын. Һәм балыклар хакындагы сөйләмен булайрак дәвам итте. Балык бисәсенең балыклары бик күп бар. Балыклар, аларның балыклары менә мондый балык. Ниндиләре бар инде? Бөтенесе бар. Бөтен балыклар. Яшьлегезне искә төшерсәгез, бала чакларыгызны балыкка еш бара идегезме? Балыкка камыга җир идек. Камыга шунда үстек бит инде. Ул вакытта бөтен кеше балык ашыйдыр инде. Бөтен итне кышкына ашлары, холодильниклар югыя. Балык безне балыкны тоттык, туйганчы тоттык. Матур табигатьтә уха пешереп, учак янында гөрләшеп утырган чакларны сакынып искә алды. Берничә кат бүген инде үзе дә зур балыклардай эшмәкәрлек диңгезендә йөзүче тапшыру герое. Булган татар егете. Тарадырык. Алар да бар иде. Зур малайлар белән, зур дуслар белән тарадырык. Иртәгә хәтле тарадырык. Урысча зорька хәтлек. Безне караучы тамашачылар да үзләренең балачак яшьлекләрен су буенда дөрләп янган учак яннарында җырлашып утырган мәлләрен искә төшергәннәр булса кирәк. Әлеге таныш җырда сыман. Су буенда учак яна, кем кабызган учакны, төшсәм әгәр су
Балык темасын дәвам итеп, тагы бер көтелмәгән сорау юлладым әңгәмәдәшемә. Якындагы диңгез йылкыларда, тормышта да әкияттә сыман алтын балык язмышларга тәэсир итәрдәй бар матур теләкләрне 5 секундта тормышка ашырырдай әлеге җан иясенең барлыгына ышанасыңмы? Конечно, ышанабыз, а как? Ышанмыйча. Шуңгары да әкият бит инде ул. Ышанмыйча булмый. Ышанмасаң тырып та булмый. Бөтен нәрсәгә ышанырга кирәк, әкренләп. Уйларга, урыслар нәрсә ди? Сказки ложь, но в нем намек. Әнә шулай, һәммә кеше ышанырга тиеш могҗизага дигән фикердә торуын белдерде. Инде Хайран бай тормыш тәҗрибәсе туплаган тапшыру герое. Бар тик яктылыкка, яхшылыкка, могҗизалы әкият өчен барлыкка ышаныч булганда гына уңышларга ирешергә була бу тормышта. Юкса төшеп каласың тиз арада, бирешәсең авырлыкларга. Алга китешне тәэмин итү авыр мәсьәләгә әйләнә дип төгәлләде ул безнең шаян сорау нәтиҗәсендә туган җитди җавабын. Һәм шул ук мәлдә минем тарафтан җиткерелгән сорауның икенчесен дә алды. Әкияттә сымак ләгә калса, кармакка алтын балык үзе нинди эш теләк белдерер иде? Это серьезный вопрос. Ну, наверное, бүген бөтен кеше ширләмәсеннәр, рәхәтләнеп торсыннар, иләр салсыннар, балалар үстерсеннәр. Үземнең балаларыма, хатынга тоже шулай инде, чтобы... Өченче теләген җиткергәндә, уйны чынын берләштереп сүз тотты. Үзе шаян, үзе булган тапшыру герое. Минем бүгенгә 2 балам бар. Бәлки, өченче бәхет чыганагы булырдай, тагы бер егет яки кыз хакында уйларга вакыттыр. Хатын белән согласовать итеп, уйлап бетерергә кирәк әле бу мәсьәләне Альберт Дус дия матур фикерен җиткерде ул безгә елмаеп. 2 генә бала хатыннан 3нче баланы сорап карарга кирәк. 3нче булсын да. Кайрмансын балыктан сорап торасы да юк инде. Үзебез хатын белән икәүләп хәл итәрбез ахры дип төгәлләде ул шаярын яшермичә оптимистик җавабын. Эх, алтын балык, нинди истәлек хатирәләргә буйлысы бардың син безне үзең белән алып. Уйный суда, алтын балык. Нигә шулай уйныйга, әллә инде минем белән сөйләшергә уйлыйм икән. Алтын балык. Мин көтелмәгән сораулар бирергә яратам. Күңелгә кереп калган бер җырны искә төшерә аласыңмы? Алар җырлар безнең җырлары. Без минем дусым белән җырлый идек. Эй, матур кызлар, ник шаярасыз? Әйбәт җәрәгәндә жаткан утлар нигә сизмисез? Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Беренче мәхәббәт, актык мәхәббәт, бергә укыган бер кыз инде. Бер иң матур кызны үземгә Гашык иттегез. Да. Шулай булды, Аллага шөкер. Вот. Ну, в этой ситуации, наверное, не каждый может выдержать эту военную жизнь. Службу, я же говорю. Еш күченергә туры килдеме? Да, 2-3 года. Один гарнизон, 2-3 года, другой гарнизон. Минем малаем 7 школда укыды. 7 школда. 10 класс бетерде, аннары Тверской, Суворский училище бетерде. Аннары әйтте, все, әйтте, мин военный буласым килмей. Һәм шуңа күрә ул да бизнеска киттеме? Ну, ул, наверное, ул вакытны күрде инде. Алар малайлар бит яшь кешеләр җырак күрәләр. Да, ул не бетерде Мәскәүдә Академия управления. Мировая экономика.
Күптәнге СССРда дөньяга килгән 1976 елдан Мәскәүне яулаучы милләттәшебез, тапшыру герое, кайчандыр үз тормышында Рәсәйнең Дәүләт Думасы депутаты булып та сайланылган. Хәрби академияларда тамамлаган ул һәм Рәсәйнең тимер юл гаскәрләрендә хезмәт итеп, хәрби өлкәдә дә чыныгу алган кеше булып чыкты. Монда да уңышлары тормышта яулаган биек үрләрдә яна. 94-дә генералны алдым 35 яшьтә. Гади авыл җирендә үскән малайга генерал дәрәҗәсендәге хәрби булып үсәр өчен хайран көч түгәргә туры килгәндер дип уйлыйм. Тырышырга да кирәкдер инде. Укырга да кирәк. Училищены бетердем, аннары академия Ленинградтан, аннары академия генеральный штаб. Малайгыз генерал булмаса да, үзегезне бер яктан уздырган. Балалары күпкә күбрәк бит. Да, малайның 5 баласы бар. Ну, Ходай тәгалә бирә бит инде. Хәмит әфәнденең матур гаиләсе, тауфиклы балалары һәм һәр чак яхшы кайф чыганагы өмет чаткылары булган 7 оныгы да бар. Якындагы янәшәсендә. Я живу только для семьи. Дочка юрист, внучка будет юристом. Я примерно знаю, в каком направлении пойдут мне остальные дети. Конечно, у нас будет жена у меня врач, и я знаю, кто из внучек будут врачами. Да, конечно, будут врачами. Купим с помощью великого Аллаха косметический салон, зато она будет всегда красивая. Красивый, других будет лечить. Матур гаилә тапшыру героеның балалары, оныклары белән дә якыннан һичшиксез танышырбыз әле, вакыты җиткәч. Хәзергә уңган эшмәкәрнең тамашачы игътибарын җәлеп итәрдәй кызыклы мәгълүмат тулы фикерләре, безнең Мәскәүдә күргәннәр хакында уйланулар һәм сезнең игътибарга тәкъдим иткән очрашу урыны булган шәһәр эчендәге шәһәрчекнең үзе белән якыннанрак танышына дәвам итик. Исегезгә төшерәм, без хәзер берсеннән-берсе биек биналарны үз эченә алган Мәскәү Сити үзәгендә. Әлеге төзелеш башланганчы, ул вакытларда Мәскәү башлыгы мэр Лужков чит ил тәҗрибәсен үзе үк өйрәнеп кайткан дип сөйлиләр күргән-белгәннәр. Лондон, Токио, Гизо, Парижларга барып кызыксынган ул. Зур шәһәрләрнең тарихи үзәкләрендә күптәнге биналар янәшәсендә заманча эшмәкәрләр эшитәрлек биек биналар төзү ниләргә китергәнлеген. Һәм нәтиҗәдә тәвәккәлләп архитектор Борис Тхор тәкъдим иткәннәр белән килешеп, рөхсәтен дә биргән. Мәскәүдә әлеге шәһәр эчендәге шәһәрчекне торгызырга. Эшмәкәрлек белән уңышлы итеп шөгыльләнү, алдынгылар рәтендә булу өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Тапкыр, тәвәккәл, өлгерме? Шуклык тулы җитди җавап көтәбез үзегездән. Но если сказать одним словом таким, наверное, чисто человеческая жадность. Жить лучше, чем сосед слева, чем сосед справа. Ну, это же все очень просто. Если нормальной семье муж татарин, то у него и в огороде все убрано, и забор покрашен, и калитка открывается, и во дворе и машина есть, и КамАЗ есть. Значит, там живет татарин. Ну, по-другому же не может быть. Хуҗа кеше нинди булырга тиеш? Йомшак эш итүчеме, әллә инде кадыгый таләпчәнме? Хитрым. Ко всему. Это говорит, есть китайская поговорка. Маленькая ласковая кошка может победить и тигра. Наверное, где-то нужно сказать, быть жестким, да? Но жестким, чтобы не переборчить. Ведь можно своими жесткими действиями настроить людей против себя, да? Быть мягким, это значит, через какой-то промежуток времени на тебя сядут все и будут тобой понукать. Вот надо как-то гибким, да, научиться ходить между струй дождя. Сезнең шулай килеп чыгамы? Ну, не всегда, но стараемся. Ведь жизнь – это учеба. Жизнь же всегда учишься. Не всегда, вроде бы на данном этапе, что ты считаешь, вот это решение твое правильное,
А прожив определенное количество лет, ты говоришь, нет, ты тогда был неправ. Эшмәкәрлек һәм хәйрия. Но благотворительность, наверное, когда у тебя есть, это не говорит о том, что ты должен перед кем-то или перед чем-то обязан. Нет. Расскажу из своего детства. Мы ходили за ягодами, но у меня получалось так, вот соберешь это ягод там 3-литровую банку или там 2-литровую банку, а вот ну чуть-чуть не хватает, а вот горсти не хватает, да? А тут подходит мама, хоп, горсть, банка полная. И ты уже уставший, тебе уже не хочется ничего делать, ты просто сел, съел эту черствого хлеба, выпил воду, и ты доволен, счастлив. Так же и человека просто есть, кому нужно просто тихонечко подтолкнул, и он пошел своим путем. Әйдә тамашачыларга тагы бер серне ачыйк. Сез бит тумышыгыз белән Кыргызстан, Киргизиядә. Шулай булды инде. Әни белән әти таныштылар Кыргызстанда, Жалабад дигән шәһәрдә. Мин шунда тудым. Татарстанга күченгән чагында яшәргә ничә яшь иде үзегезгә? Татарстанга күчтек, мин 3-нче класска бардым. Еш кайтасызмы Татарстанга? Эх, Татарстанга мин жылына 2-3 тапкыр кайтадырым. Әнием үлде, аяк тартмый. Менә мин мәнием. 3 жыл була инде бу жылына. Сентябрьдә 3 жыл була. Аяк тартмай. И безнең анда балык бистәсендә и бар. Ине сатмадык әле. Шулай утыра инде. Беркем тормый, беркем нитмәй шунда. Анда туганнарыгыз бар бит? Наный анда. Да, наный. Дамир наный. Ул анда эшли, аның үзенең ие, үзенең эше. Наный Никеш. Никеш, да. Я вас приглашаю, когда я буду в Рыбной Слободе, приглашаю к себе домой. Булдыклы героебыз белән биекләрдә оештырылган әңгәмәне дәвам иткәнче, тамашачыларны кабат үзем белән бергәләп түбәнгә күзәтергә тәкъдим итәм. Анда сезне тагы бер кызыклы мәгълүмат көтә. 2018 елда Мәскәү Ситиның Федерация комплексының бер манарасы янәшәсендәге ачык мәйданда Юнус әфәнде Сафардиярның врата многогранности, ягъни күп кырлы капкалар була инде бу тәрҗемәдә. Скульптурасы торгызыла. Аның формасы кызык, күкләрдән җиргә төшерелгән булытны хәтерләтә. Моннан 15 ел элек Лондонның Патшалар паркында урын алган әлеге монумент бүген Мәскәүне бизеп күрәбез. Әлеге бронзадан ясалган көзгеле булыт бар матур яшәешне үзенә тартып, сеңдереп торучы, шагылдыручы бер киңлек, аерым торган күп кенә сфераларны берләштерүче буларак та кабул ителә диләр белгечләр. Аны иҗат итүче авторның сүзләренә кулак салсак, әлеге проект дөньядагы мәдәни кодларның бер-берсенә якын торуы, кешелек дөньясы бер төрле кыйммәтләргә нигезләнгән булуын исбатлаучы һәм яшәешкә гармония кирәк икәнлеген ассызлыклап тора. Безнең тапшыру героеның тормыш юлы, аның яшәеше тәңгәл килеп тора кебек әлеге теләкләргә. Мин яраткан блиц-опрос, ягъни кыска сорау һәм кызу җавап уенына да вакыт җитте, дуслар. Кайсысына өстенлек бирәсез? Поездга яки самолеткамы? Все зависит от того, как нужно добраться. Если нужно добраться не торопясь, то или там переспать ночь, то, наверное, поездом проще. А если что-то ускорить и быстро решать, то самолетом. В жизни я налетался столько, так что я сейчас предпочитаю, наверное, из всех видов транспорта это автомобиль. Автомобильләрдә әлдертергә яратасызмы? Да, я даже иногда не беру водителя, сам езжу за рулем. Физика белән математика арасындагы сайлавыгыз? Я люблю и физику, и математику. Ну, так получилось, да. И по тому, и по другому предмету я учился только на 5. А гуманитар фәннәргә мөнәсәбәтегез? Ну, они были всегда посложнее, наверное, особенно если сегодня вспоминаешь, там, когда начинали тебя
нагружать тем, чем нет, да, чего нет. Когда все это было выстроено на каком-то лжи, я говорил, что когда нет фундамента, да, политэкономия. Когда нас учили, говорили, что вот экономика правильная, потому что она такая-то, да. Жизнь показала, что человек лучше работает на себя, чем на большой коллектив. Шәһәр белән авыл арасында кайсысына өстенлек бирәсез? Работаю я в городе, живу в селе. Вот, работаю я в Москве, а живу за городом, на земле. Мне нравится жить на земле. Я привык жить на земле. Меня ждет самый преданный друг мой, пес Чак. Это у меня... Он Колли Бюргер. Это сторожевая собака, которая охраняет, в общем, предназначена для охранять этих овец. Натара овец он сопровождает. Такой очень преданный, очень красивый пес. Кино белән театр арасында кайсын сайлыйбыз? Я бы не сказал, ведь мое поколение, по крайней мере, мы выросли, и если обсуждать мое поколение, где я вырос, это Рыбная Слобода, это районный центр, село. Нашим большим искусством это было кино. Еще дедушка Ленин говорил, одно из важнейших видов искусства – это кино. Поэтому мы театры, ну так получилось, что я по жизни не болею театральными делами. Ну, наверное, для того, чтобы быть театроманом или театролюбом, или каким-то, наверное, как-то больше быть в театре, больше жить, знать ее изнутри. Китап белән дусмы, телевизорга өстенлек бирәсезме? Рекламу, что мы стали до такой степени ленивы, что даже не читаем книги. Но чтобы выйти из этого положения, я на сегодняшний день еду в машине, а на работе я добираюсь где-то там 40-50 минут. И у меня есть аудиокниги. И я вообще стараюсь телевизор смотреть реже. Вечером приезжаю домой, это там, после 7, ближе к 8. Поел и пошел гулять с собакой. Ну, вот мы с собакой по собачьи говорим. Я ему рассказываю, как день прошел. Он слушает и радуется. Бүгенге көнгә Мәскәү Сити комплексының планлаштырылганнан 20%-ка якын объектлары ахырына тикле төзелеп бетмәгән хәлдә. Куллануга тапшырылмаган рәтендә кала бирәләр икән. Бар эшләрне бүгенге планнар нигезендә үзгәрмәсәләр үзләре 2030 елда төгәлләү көтелә. Шунысы кызык. Бик проектны кемнәрдер күккә чыйып мактый, кайберәүләр янәшәдәге Мәскәү елгасы суларына салып диярсең, бераз шаярып сүз тотканда сүгәләр үзен. Сәбәпләрен табып. Җик кенә булмасын, биредә бер төрле уңышка тартып торучы атмосфера булдырылган. Илаһи мөхит яшәп килә. Һәм мондый хис кичерешләр тудыруда еш кына каршыга очрап торган күп санлы эшмәкәрләр агымы. Һәм беренче чиратта зур тәрәзәләрдән махсус җайланмалар ярдәмендә күзәтелгән бар тере җанны таң калдырырлык панорама иде. Шулай булуына инандым мин дә үз күзләрем белән. Төннәрендә сокланып Мәскәүгә буйлысы, көннәрендә бейекләрдән күзәтеп, гүзәл күренешләрне тузлар. Ходай кушуы буенча сезнең игътибарга тәкъдим ителгән очрашып аралашу бейекләрдә генә түгел, 12 апрель космонавтика көнендә узды. Шуңа да бу хакта да бераз уйланмый кала алмадык без. Башка килә гордость. Алдыңгы илебез, аның бу өлкәдәге зур-зур уңышлары өчен дип дәвам итте акыллы әңгәмәдәшебез үз сүзен. Яңадан яңа ачышлар, биектәге планеталар, киләчәк буыннар һичшиксез ирешәчәк җиңүләргә зур өмет һәм ышаныч белән тәмамлады ул бу хактагы фикрен. Биредәге бейекләрдә күзәтү майданы, мороженое фабрикасы кебек туристлар өчен хайран кызык объектлардан кала, хәтта Рәсәйнең берничә министрлыгы да урын алган.
балалар бакчасы һәм мәктәпләренә тикле бар бирде. Шуңа да Мәскәү Сити нибары эшмәкәрләр өчен дигән ялгыш булган фикер югалды минем башкайлардан. Үзегез күрегез. Әлеге шәһәр эчендәге шәһәрчеккә бүген кыйммәтле автомобильләрдә генә түгел, рәхәтләнеп велосипедында да, җәмәгать транспортында да. Менә мәсәлән, метрода килеп җитәргә мөмкинлек бар. Мин нәкъ менә шулай эшләдем дә. Биредәге метроның халыкара станциясенә таба кузгалдым. Мәскәүдән инде яраткан Казаныбызга юл алып, төгәлрәге аэропортка таба тию. Пока һәммәгезгә. Яңадан кабаттан очрашканга кадәр.